Хәйерле кеш жәй ойларында Қозан бүтін дүнияға сибіліп яшаушы милләттәшләребезнең жиылу урынына әйләнә. Бу фырсатны без дә кулдан ышкындыра алмадык, шуңа күрә студиябызга күп еллар Татарстаннан читтә яшәүчеләрне дә чит илгә китеп кире туган якларына безгә кайтучыларын да җыйдык. Сөйләшеп алдык шушы күркәм темага. Исәнсез кадерле кунаклар, килгәнегез өчен, кайтканыгыз өчен кайберәүләргә зур рәхмәт. Хәйерле кеш, бер мәкальдән башлыйга әле. Чит җирләрдә султан булганчы, үз илеңдә ултан бул дип әйтәләр. Менә сез ничек аңлыйсыз Фәни сабый бу мәкальне? Чөнки теләсәң инде мәкальне, аның үзеңнең хис кичерешләрен аша аңлыйсың. Беләсеңме, бу мәкал, әйе, бик күптәнге, бик борынгы мәкал, татар халкының бик борынгы мәкале. Әмма ләкин анда барысы да үзеңнән тора. Әгәр дә син анда да дөрес икән, анда да син ышанычлы кеше икән, анда да син яхшы мөгамәләдә исә төрекләр белән бергә чит илдә, син анда да олтан да була аласың, султан да буласың, хан да буласың, падишах та була аласың. Менә үз кешең дип әйттегез, әмма үз кеше булу өчен нәрсә кирәк? Гомән үз кеше булып буламы башка илдә чит? Гомер буе торып та. Килмешәк дигән сиңа ярлык такмыйлармы анда? Юк, анда миңа килмешәк дигән исем такмадылар. Әлбәттә, мин менә 31 ел була анда Төркиядә яшәгәнемә, 93 елның декабр аенда киткән идем. Ничә яшьтә киттегез? 18 яшендә чыктык та киттек. Гадел булу кирәк. Ул бит бөтен жерде шул бит, шулай бит. Хәзерге вакытта бер капитал кешенең гаделлеге, ышанычы, кешеләрнең аңа булган ышанычы, гаделлеге. Син әгәр гадел булсаң, кайда гына да шулай бит. Син Төркиядә дә бул, чит илдә дә бул, үз туган илеңдә дә бул, үз туган авылыңда да бул. Син әгәр гадел булсаң, сиңа гадел мөгамәләдә булалар барысы да. Чит җирләрдә солтан булганчы үз илеңдә олтан бул, бәлки хәзерге көндә аны икенче төрле әйтергә кирәктер. Чит илдә олтан булганчы үз илеңдә солтан бул дип. Чөнки чит илдә солтан булу бик читен. Әйме? Ә чит илдә гадәттә китәсең дә анда олтан буласың, ә үз илеңдә мөмкинлекләр күбрәк. Менә Гайсәгә сорау. Гайсә, шуннан да син кайсы вариантын сайлар идең әлеге мәкальнең? Чит илгә барып, шуннан да зур уңышлар ирешеп буламы? Яки инде үз илеңдә мондый мөмкинлекләр күбрәкме? Син бит инде ярты ел Германияга барып яшәп карадың, 5 елга планлаштырып киткән булсаң да, кире кайттың. Ярты ел җитте аңа. Әйе. Әй, ярты ел җиткән, мин 5 елга дип барып караган идем дә, тордым да, все-таки монда бездә үзебездә рәхәтрәк. Сәбәбе? Сәбәбе, мин инде пандемия вакытына эләккән идем. Анда инде үзенең үзенчәлекләре бар. Үзенчәлекләре булды. Шулар да әзрәк теге арткарак бирде инде. Менә телне дә өйрәндем. Телне әзрәк сөйләшеп тә карадык инде. Ну, что-то не то. Алманча. Әйе. Урышча әйтмешли не в своей тарелке. Кара, менә тагы бер кат. Синдә нинди максатлар белән киттең әйме? Һәм бит инде күп вакытта кире кайтасың шушы максатларга ирешмәгәч. Синдә нидер инде әзер эш көтеп тора идеме? Яисә нәрсә булды шул булыр дип киткән идеңме? Башта инде анда укырга кирәк. То есть безнең дипломнар анда юк дигән сүз. Анда башта укырга кирәк дипломаларга, аннары дипломдан соң инде син анда эшли аласың. Менә мин башта укырга дип киттем, телне өйрәндем, аннары инде консерваторияга да керергә вакыт буладыр. Менә булмады. Булмадыдан түгел, миңа үземнең илем үземдә рәхәтрәк. Ә нәрсә ошамый идем чит илдә? Ошамыйдан түгел, менә урысча әйтмешлегендә әйтәм бит, не в своей тарелке, менә килдең, ниттең, анда сине беркем дә көтми. Бәлки менә Фәни сабый кебек 18-дә китергә кирәк булган. Менә шул дөресрәктер дип уйлыйм. Менә Муса абый минем тоже 18 яшьтә китте. Хәзер инде ул анда 23 ел шунда яшәй, тоже Германияда. Шулай да әлек уе юкма Мусаны? Ә? Кайту уе юкма Мусаны? Ул кайтып йөри, пожалуйста, не. А ул инде үзен менә шушы ил гражданы кешесе итеп тулы күңел белән хис итә иде, әйме үзе? Ниндидер синең кебек дискомфорт юк аңда? Ну, ул бит инде 18 яшьтән киткәч аның анда дуслары да, ни теге эше дә бар. Дөньясы анда инде. Эше дә шунда шул, әйе. Шулай да әлеге дә баягы сорауны Фәнис әфәнде менә үзенчә матурган әйтеп куйды. Минем бер күңелдә шул хис ята, бары бер дә китсәң, сине анда бик сирәкләр генә үз халкыдай көтеп, яратып кабул итәләр һәм шулай яшисең. Күпчелеге чыкта менә калса бары сиңа чит кеше итеп карыйлар. Каян гына чыгып әйтәм, чөнки менә безнең илгә дә кемнәр генә килми, без аларга сез безнекеләр дип кышаклап тормыйбыз, кулач җәеп тормыйбыз аларга. Безгә дә шулайдыр. Алсу хан, менә сезне ничек каршы алдылар? Фәридә хан. Әйе. Безнең теләк буенча без
инде олы яшта булганга күрә без күчеп киттек. Эште эзләп түгел, без җылы хатырышы, климатны, диңгез, менә шулай итеп без күчтек. Мин әйтер идем, бер каяда кем көтмиләр дигән сүзгә мин согласен түгел. Безне барып урнашкач бик матур итеп без каршыладылар. Яңадан без анда укырга, телләр өйрәнергә, автомобильдә правалар алырга, укырга, минем иптәшем инде күбрәк шуның белән яшәдек и без күбрәк җәй көне монда кайтып торабыз, кыш көне инде октябрьдә китәбез. Испания турында сүз бара, тамашачылар әйтәбез. Аннан ничә ел? Менә 16 елдан бирле. Менә 16 елдан бирле без кышлар кебек яз кыш көне китәбез, яз көне кайтабыз. Безгә бер нинди дә караңгы чырай күрсәтүче булмады. Мин бер нинди дә андый каршылыклар да булмады. Бөтенесе дә әйбәт. Менә бая әйткән иптәшнең исемен оныттым. Сүз әйтмешли, без әгәр дә үзең тәртипле, үзең шундый кешегә ниндидер ягымлы мәлдә буласың икән, начарлыклар эшләмисең икән, беркем дә сине анда кире какмый. Кире какмый. Ә сезнең кебекләр күпме анда? Бәлки бу шунда бәйле белән бәйле. Әйе, менә без яши торган Испанияның ул өлкәсендә Татарстаннан да бик күп кешеләр яши. Менә без инде икәү гел икебез дә без татарча гына сөйләшәбез и татар телендә урамда сөйләшеп йөрибез, базарда, бөтен җирдә. И без бик күп кенә татарлар белән таныштык шулай итеп, и аларның кайберләре Испаниядә озакка күчеп киткән яшьләр, кайберләре инде аларның просто менә безнең кебек яшәүне озайтырга дип килүчеләр инде. Кышлыкка барып килүчеләр. Юк, ә сез анда эшлисезме, нишли сез анда? Ял итәләр, релакс. Юк, менә ял иткән очракта мин аңлыйм, бөтен җирдә дә рәхәт, Төркиядә дә рәхәт ял итәргә, Америкада да башкасында, миндә бит башка әйбер турында сүз бара. Эшкә йөрсәгез, бәлки караш икенче төрле. Сез бит анда акча туздырырга гына барасыз. Билгеле сезгә караш әйбәт. Аха, аңладым сорауны. Без анда барып эшләмәдек. Во-первых, без инде уже 50+, 20-60+. И шуның өчен инде без анда бернинди дә эшләмәдек. Илина, менә сезгә күшегә алайса, менә чыннан да берәүләр барып, анда ял итеп, кышылдыралар. Ул бер әйбер имә, ә инде барып, эшкә урнашып, шул мохиттә яшәү, бу инде икенче әйбер. Менә бигрәк тә чакырылмаган килеш. Син ул мохиттә булдың, сиңа нишегрәк иде чит илдә? Чыннан да бу төрле халәтләр, турист буларак барумы, кунакка барумы акча туздырганмы, яки мәсәлән мин үземнең очрагымда фән һәм мәгариф министрлыгы мөмкинлек биргән яш специалистларга булган грантны отып бардым. Америкада мин 3 ай эштә булдым, больницалар, хастаханәләрдә, лабораторияларда, күз банкларында, анда барысында да без эшләдек. Фәнни максат белән дә бардым инде мин анда. Ул икенче төрле. Мин инде бу күбрәк үзем табиб булгач инде 12 ел монда белем алгач, анда үземне табиб буларак ничек реальләшерме икән дип карап карадым. Аның ул очракта бик авыр, чөнки гомумән медицина белеме Америкада аны алыр өчен анда туып, анда укырга кирәк. Ул мед колледж алдыннан, анасы мед колледж, анасы университет шундый этапларны, баскычларны үтәргә кирәк. Мондагы безнең дипломнарыбыз анда кызганычка каршы бармый, дәлилләнми, һәм дәлилләнгән очракта да ул бик авыр. Шуңа күрә табиб буларак, мин анда берничек тә табиб була алмас идем. Бик кыен инде ул. Яңа баштан башларга кирәк. Яңа баштан, әйе, монда кылган бүтән пациентларыңны онытып, эшеңне онытып, тормышыңны онытып, анда яңадан эш кырырга кирәк, тормыш башларга. Һәм ул шактый авырдыр. Ул бик авыр. Аннары бар шундыйлар, менә безнең Айваз инде әйтеп китте, мәт күрсәтү эшләрендә эшлиләр инде. Шул ук менә безгә киләләр бит инде башка Азия илләреннән. Менә безнекеләр дә шунда барып, шундый хезмәт күрсәтү эшләре. Менә шундый эшкә ризалашыр идегезме? Бик яхшы табиб булып, монда хирургия белән шөгыльләнгән коллегаларым, алар Америкага киттеләр. Алар кайтуны карамыйлар, әмма алар анда табиб юлына беренче кандашында баса алмаячаклар. Ә ул аларның призваниялары, шуңа күрә үзенә күрә бер кызганыч та.
икенче яктан караганда ничектер кызык буларак алар киттилер да кызык эле бейе. Эмме мен себеп айтасым киле, мисалан Америкада болгон татар диаспорасы менен мен азыркы вакытта элемтеде турам. Ул кызлар инде аларнын 50ге 50. Кой бирлери рахатланып жашап турмуш куралар, а кой бирлери алар койтурга деп алар жакшы кеп ашканнар. Бул моменттер бар. Кой бирлери инде койтурга керек деп алар инде 50ден артык яштагы кишилер улая бара жан көңүл бары бир туган якка тартат. Андан туган якта бит эле илинин бу ягына узгач турмушунун мында да яңадан башлысы бар. Мына мында нақты биз Фенис эфенди менен сүйлөшкөн макалнын мен айткан варианты туура келе болгай. Мында султан боло аласың, сен табиб боло аласың, зур профессия таанылган профессия вакили боло аласың. Анда яңа баштан кам гүн менен алганда ярты өмүрүңдү окуп уздырган профессияга кагыла да алмасың мүмкүнсүң. Бизде сиздин мисалда нече керек булды Түркия белән дип беләбез элемтәләрне безнең Түркия буенча махсус белгеч Луиза. Әбәт. Без Түркиядә ул Түркиядә генә түгел, ул Тайландта да, Балида да. Тайланд буенча мин аннан соң башка Түркияне дә алып. 4 ай яшадык Түркиядә. Бу 2 еллык булды. Теге елны без Тайланд белән Балида булдык. Полтора месяца. 4 ай нишләдегез Түркиядә? Мин онлайн эшлим, блогер. Ирем барды Түркияге целенаправленно, ул арбитраж белән шөгыльләнде. Арбитраж криптовалют. Без компания белән бардык, минем сеңелләрем, минем энеләрем барды. Алар тәнәк шулай арбитраж криптовалют белән шөгыльләнделәр. Сеңлем шугаринг белән шөгыльләнде Түркиядә. Монда хәзер 70% караучыга арбитраж, шугаринг, криптовалюта аңлатып узарга кирәк булачак әле. Яра дәвам итегез. Менә Фәнис абый әйтмешли, ну, каршылыклар булды инде. Бик менә шул каршылыклар турында без рекламадан соң сөйләшербез. Біздің тапшыруларда жай шыққан сайын Луиза өзінің Түркияға барып қайтуы турында бір қыстырмыша қалдым. Мен де қыстырайын әлі. Мүмкіндіктен пайдаланып 2009 жылда мен де программа білен Америкаға 4 айға барып қайтқан едім. Һәм шыннан да мен өзімнің мына фикірлерімді шул тәжірибеден шығып айтам. Мен анда студент бекерек те іштерге бардым. Һәм бізге шыннан да мына қазір бізге келген азия елдерінің кебі қарайлар. Біз анда іштейміз, біз анда қызмет көрсетеміз. Әлбетте енді тіге яш болғаштың, сен анда ақша үшілі бір оңайығы болса, екінші жақтың дүния көру, шуның білен қопланайын деп ойым отсылар. Ләкин ғұмірлікке шунда китеп, шул эшкә риза булып тору, бәрбер дә читтенмәгән калса. Сезнең очракта ризидә аңлавымча, менә эш өлкәсе урыннан тормый, интернеттан эшләнә торган эшләр бит инде, әйме? Монда шулай ук сез теге җылыра якка гына бардыгыз да, акчаны шунда эшләп яттыгыз, интернет аша. Шулай дисәң дә була. Әмма каршылыклар турында да сөйли башладык, зуман иностранец. Төрекләр әйтмешле ябанҗы, шикелкешесе булу авырмы? Официально эшләү авыр. Официально штабы ауыр булачак. Менә минем сеңлем шугарик белән шөгыльләнгәндә ул официально эшләмәде, әлбәттә. Ләкин Төркиядә Россиядән килгән мастерларны бик яраталар, чөнки алар җиренә җиткереп эшлиләр. Каршылыкларга килгәндә тагын безнең каршылыклар. Төркиядә гомумән Россия илләрен яраталар алар. Әйе. Каршылыклар булды банкта, мәсәлән, бик авыр булды банковский карталарны ачуы. Бездә, мәсәлән, ул бик җиңел. Монда конкуренция шундый зур, һәм икенче караш банковский карталарга. Ә менә анда бер көн очередь торырга можешь, ике көн очередь торырга можешь. Сиңа анда барыбер клиент буларак. Әле төрекләрнең шундый менталитет, алар бер кайда бер кая шанда ашыкмый. Аларга бер көн әйтәсең, ике көн әйтәсең, өч көн әйтәсең. Менә бу әйбер бармы? Менталитетка ияләшү ул авыр булмады. Әйтәм аны безнекеләр ашыга инфоцида. Менә Төркиягә мин әйтәм итен 31 ел булаймы? Иелене алмаган мәсьәлә шушы. Беренчесе без бит инде сагат менә 4-кә дип әйтәсез икән. Мин инде 4-нче артыда килеп утыра. Төркиядә дә шушы хәл. Сөйләшәсең, әйдә 2-дә күрешәбез. Төркләр белән сөйләшәсең. Инде шул гадәт буенча, авылда алган гадәт буенча мин 2-нче артыда килеп утырам. Әле 2 тулганы ярты сәгать булачак, әле бер төрекнең килгәсен 1 сәгать көтеп утырам. Шулай итеп мин сәгать ярым аларны очрашуга көтеп утырам. Әмма ләкин мин аларның менталитетын беләм. Юк, менә ул гадәтне, ул сир тырнак эчендәге ул сирне мин исемнән чыгара алмыйм. Менә төрекләр дибез, немецлар бит, улактан дисциплина ягыннан гомумән икенче картина күрсәтәләрдер. Ничек анда? Немецларда тоже шундый ук хәл. Китинде. Бер ел алдан, например, вакыт алалар концертны куярга.
2 yıl aldan могут нетерге инде концертка вакыт алырга. Мен бит инде билмейм 1 yıldan нерсе болар мекен анда. Мына саат 1 де ярыймы деп сурайлар менде. Менен мына 1 yıldan соң концерт буласы күнне. Мен айтам Bu böyle Kore'si mentalitetine böyle Türkiye'nin de bunda değil mi? Hayda Türkiye'den başka illerden Kıtay'a kuşu gel. Kıtay'dan işi giyken. Biz Gonkong'da Kıtay'da tırabız. Şimdi 6. yıl gitti. Elik biz Pekin'de yaşaydık. Hazır Kıtay bilen tırmışımız şimdi 8 yok neşe yıl. 9 yıl. 9 yıl beylengen. 2 balabız var. İsimleri? Sibel bilen Halit, kız bilen Malay. Onlar Gonkong'da mektepke yürüyler. Eyi, onlar mektepte okuyorlar. İngiliz dilleri bik yakşı. Eyi, Kıtay'da sadika yürgenler. Biz Gonkong'da turgaj bir aylağına tügel. Biz nağında Tatar komüniti kibikinde. Biz bir... Gayla şekilde yaşaybiz. Eyi, birge... Aznaqaydan, Aznaqaydan, Kazan'dan, başka yerlerden türlü gayleler var. Gonkong'da kurşu yurtlarda turabız biz. Gül... Aralaşıp turabız, aralaşırga tırışabız. Okutuşular bulup işliler, biyiler, jırlıylar, dağın ercan mercanlar satalar, yuvilir kıda işlegen kişiler de var. Yani Tatarlar Gonkong'da kup. Hem biz aralaşıp turabız. Selamlar. Келербез иншалла кунакка гына. Торобызны мында турашабыз. Миңа әти заманда әйткәнендә тиге Америкага китү теләге, хыялы миндә дә бар иде, әмма ул шулай дип әйтте кызым. Барма. Юк, барма инде билгеле. Акшаны аны монда да эшләп була дип. Белгәнемчә сез дә шул фикердә Эмиратта эшләп кайттыгыз. Менә ниндирәк фикерләр, хисләр белән кире туган ягыбызга әйләнеп кайттыгыз. Дөрес әйтәсез, мин дә Эмиратта эшләп кайттым. Минем фикерем шундый түгел. Мин Казанны бик каты яраттым Эмиратка киткәнче. Һәм гел саныйдым, үз кешең, халкыңа, милләтеңә монда тугансың икән син, монда хезмәт итәргә тиеш. Һәм аңа карамастан тәҗрибә туплар өчен ул бик шәп мөмкинлекләр бирә Берләшкән Гарәп Әмирлекләре. Чөнки үзегез беләсез, андагы яңа технологиялар алар бүтән илләрдән алда бара. Эмират миңа күрсәтте тәҗрибә һәм кире үз илемә кайтып, мин ул анда алган тәҗрибәне тормышка ашыра алдым монда. Ике әйбер генә кирәк дип саныйм, ул өмет һәм теләк. Менә өметең булса һәм бик зур теләгең булса, үз илеңдә дә син үзең теләгән эшне һәм үзең теләгән финанс горизонтны, акчаны эшли аласың. Күп кешегә эш тәкъдим итәсең, эш җайлы булырга тиеш, ә акча күп булырга тиеш. Менә кешенең шушындый фикер хәзер. Әмма ләкин кайда күп акча, эшләгән кешеләр алар беләләр, ул җайлы һәм җиңел килми. Анда көне-төне алар 24 сәгать көнгә эшлиләр дип әйтәсем килә. Шуңа күрә мин Казанымны гөл яраттым. Казан мөхите миңа бик ошый мә. Һәм шул фикер миндә кеше гаилә кеше руководительләрдән ничек дип әйтим? Сорарга тиеш түгел үзеннән иң беренче сорарга. Төп сорауны гына бирим дә, әйме? Шулай да менә чит илдә сез уйлаган мөмкинлекләр күбрәкме, күбрәк акча эшләп булмый гади телдә әйткәндә, яки бездә дә шул акчаны эшләргә була идеме? Бездә дә шул акчаны эшләп була, әйтәм бит, ике фактор: өмет һәм максат. Максатың булса, син табасың монда да. Аңлашылды, бездә тагы бер фикер бар, әйдәгез тыңлап алыйк, тагы бер чит илдән сәлем буларак. Икенче актив мухаҗирләр җыены булып узды. Анда Америкадан, Испаниядан, Алманиядан, Кытайдан, Төркиядан, төрле төбәкләрдән үзләренең урыннарында татарларны җыеп торучы активистларыбыз җыелган иде һәм без фикер алыштык, төрле проблемалар турында сөйләштек һәм шуның берсен аерып чыгардык. Ул да булса, шул төрле почмакларда, дөньяның төрле почмакларында булган вәкаләтле вәкилләребез белән хезмәттәшлек. Күбесе шалтыратып караган, хезмәттәшлек турында килешмәкче булган, яисә кемдер ярдәм сораган, күпчелек очракта аралашу инде уңышлы тәмамланмаган. Ни кызганыч, безнең нашында теләгебез бар,
вәкаләтте вәкилләребез бераз гына милли һәм мәдәни юнәлешкә дә үзләренең карашларын борсалар иде. Чөнки һәрбер илдә, бәлки күпчелек илдә, ниндидер татар мохите булса, татар почмаклары булса, безнең мөхаҗирләребезгә адаптация тагын да җиңелрәк булыр иде. Аларның каршысына очраган авырлыклар да җиңелрәк кичерләр иде. Мәсәлән, без Төркиядә, Анталияда үзебезнең танышларыбыз, татарлар белән һәрвакыт аралашып торабыз, бер-беребезгә ярдәмләшеп торабыз һәм бу мохит безгә бик нык ярдәм итә. Менә монда милли дигән сүз яңгырады. Шуннан да бәлки банал фикер әйтермен, чит илдә сагынасың үзеңнең илеңнең ризыгын, сөйләм телен, калганын. Чит илдә генә яшәп тә менә татарлар янәшәдә булып, менә шушы ихтыяҗны канәгатьләндереп буламы? Үз араңда җыясың татарлар, эш пишмагыны пешерәсең, сабантуен уздырасың. Нигә сиңа Татарстаннан кайтырга яныңда булганда татарлар? Дип дөрес, әйе, белә, мин үзем бик кешеләр белән аралашырга ярата торган кеше буларак, Испаниядә дә без менә 8 март, 23 февраль дисем анда даже шул татар бәйрәмнәре. Шул татар бәйрәмнәренә кадәр әле һәр вакытта да без шулай кызлар белән аралашабыз, семьялар белән балык татарга йөрибез. Анда аннан соң менә бу минем иптәшем анда даже ураза тотты ай буена. Ну, ул барыбер татарлык бит инде ул чит илгә китеп кенә бетмәй. Шуның өчен халал ризык белән ничек анда? Халал ризык белән анда все тәртип. Хамон халалме? Түгел, хамон халал түгел. Магазиннар хәзер бөтен даже испан магазиннарында да халал ризыклар бар. Ул яктан анда язып куелган. Мөселманнар бар. Әйе, анда Маракан кибетләре бик күп, алар инде ит магазиннары, калган инде бөтенесе дә бернинди дә авырлык юк анда. Димәк ки, Испаниядә яшәп кенә дә яныңда татарларны җыеп, бу менә бу милли мөхит белән сугарыла аласың, Татарстанга кайтып тормасың да була. Ну, Татарстанга кайтып тормасаң да дип әйтеп булмый, минем әти әнием исән сау, Аллага шөкер. Аларны сагынам, оныкларымны, балаларымны сагынам. Ул яктан менә ярты ел минем өчен җитә. Ярты елдан соң мин менә җәй көне бездә, нигә миннән сорыйлар, нигә сез җәй көне дә Испаниядә тормыйсыз? Мин әйтәм, безнең Казанбызда да Испания җәй көне бөтен дөнья яшел, матур, кар юк, жылы и рәхәтләнеп яшә дә яшә. Менә шундый фикердә мин. Әмма күп еллар чит илдә яшәгән милләттәшләребез шулай ди сагынудан дәва юк дип әйтәләр. Менә Елена, сездә бит инде элемтәдә милләттәшләребез белән чыннан да менә сагыну ничек күренә, ничек белдерә үзе турында. Кайсы җирчәнче? Әйе, нишлиләр? Шушы программага килер алдыннан дустым Гүлнараға шалтыраттым. Әйтәм, Гүлнара, ул бүгенге көндә әтисе кырына кайткан Америка Кушма штаттарыннан, Флорида штатыннан. Гүлнара, әйтәм, киңәшеңне, фикереңне әйт әле. Ничек син уйлыйсың? Менә сезнең өчен сагыну ничек соң? Әйтерсең, иллегә илле дип әйттем. Менә мин дә үзем кайтып килсәм, ничектер жан тынычлыгы, жан рәхәте сулыш алып киләм ди. Менә җәй айларына кайтып. Соңнан барам, кире эшлим, хезмәтемне куям, аралашам. Ул илемә кайтам да, аннан соң тагы кайтып сулыш алырга кирәк миңа дип әйтә. Шуңа күрә берсен дә әле белмим, кайтмыйча, әтиенисен хөрмәт итмичә, менә шулай итеп онытып яшәүче кешеләрне белмим. Алар җәйгәме, каникулларгамы кайтып, барыбер дә менә шушы Татарстан туган як сулышын алып китәләр. Туган җир тарта барыбер. Миннән дә сорагыз әле, нәрсә сагындырасыз дип. Нәрсә сагындырасыз? Безне беләсез, менә мин үзем Шиле авылыннан, минем әти, әни, абый булсын, алар без җыр моң белән үстек без. Безнең бишекләребез, бишек җырлары белән үстек. Менә хәзер туа чит илгә киткәч яшәгәндә, инде әти, әнинең дусларын, туганнарын сагынуына түзеп була. Әмма ләкин менә шушы гармун моңы, менә шушы курай моңы, менә шушы безнең су буйларында, тал тирәкләр арасында җырлап утырган вакытлар, менә шулар сагындыра. Дуслар сагындыра һәм мунчада, ләүкәдә чабыну сагындыра. Анда инде безнең кебек мунчалар юк инде, әйтме? Сез юкка гына бит курай белән килмәдегез. Әйе. Менә нинди моңнар, нинди җырлар сагындыра берәрсен хәзер уйнап килә аласызмы? Сагынганда курай кулга алынып, нинди киләр яңгырый төрек даласында. Әйе. Афәрин. Өстәп әйтер сүз юк.
Көп мегіне шетелілер қызықтырса да, өзі біздер әхәтілеген түйіп біліп яшек. Шылай, сау болыңыз, рахмет сізге.